Хәзер Татарстанда өлешләп акча кертеп фатир алуда алданған кешеләргә ярдәм итү буенча бер юлы 2 федераль һәм республика программалар эшли. Икесе дә намуссыз төзүчеләр китереп чыгарган проблемаларны уңышлы хәл итүгә юнәлдерелгән. Әйтик, соңгы 2 елда өлешләп төзүдә катнашкан 4000 кеше фатирлы булды. Тагын 3000 фатир ачкычын хуҗалары киләсе елның уртасына кадәр алачак. Тулырак киләсе репортажда. Әле 3 айлык кенә Шыңгыз Айтматов урамындагы әлеге йорт урынында субайлар гына кагылган иде. Хәзер инде 8 каты күтәрелгән. Ә киләсе елның язында җир асты парковкалы йорт тулысынча әзер булачак. Ул молодежный трак комплексында урнашкан. На 5-м этаже однокомнатная квартира. Наилә Сәләхова фон фирмасы йорты төзелешен 7 ел көтә инде. Чтобы купить однокомнатную. Бер бүлмәле фатир сатып алу өчен йортыбызны саттык. Төзелешкә акчаны 2013 елның декабрендә керттек. 2 миллион сумнан артык. Төзүчеләр генә вәгъдәне үти алмаган. Республика җитәкчелегенә һәм федераль структураларга тыкшынырга туры килгән. Күптән түгел өлешчеләрнең хокукларын яклау буенча федераль органның күзәтчелек советы утырышы узды. Анда алар бу төзелешне финанслаячак дигән карар кабул ителде. Шулай итеп берничә йорт төзелеп беткән. Алар арасында Шыңгыз Айтматов урамындагы биек йорт та бар. Аны сентябрь ахырында тапшыралар. Ә бу масштаблы төзелеш Губкин урамында бер юлы 16 кран эшли. Биредә фон фирмасыннан калган 3 йортны тиздән төзеп бетерәләр. В 2012 году я купила квартиру в ЖК МЧС в 4-м доме, трехкомнатную, за 2 миллиона. 2012 елда мин МЧС трак комплексында 2 миллион 700 мең сумлык 3 бүлмәле фатир сатып алдым. Йорт урыны казылган гына, мәйданчыкның яртысы кирпечләр белән тулган иде. Төзелеш бара кебек. Риэлтор фон һәр вакыт шулай сатты дип ышанырды. Шуңа күрә алдык. Хәер, проектта йорт төзелешенә рөхсәт тә булмаган. 2020 елда гына объектка яңадан төзүчеләр килгән. Сейчас произошла большая реформа в сфере. Хәзер өлешләп акча кертеп төзү өлкәсендә зур реформа булды. Escrow счет керттек. Реформаның мөмкинлекләренә ышанабыз. Президент та мондый уятсызлыкны бетерергә, кешеләр акчасын урлашуны туктатырга кирәк дип катгый сүзен әйтте. Өлешчеләрнең акчалары escrow счетларда булу белән яклана. Хәзер төп проблема алдан булдырылган проблемаларны хәл итү. Хәзер 4000 өлешче үз фатирларына кергән инде. Тагын 3000 кеше киләсе елда фатирлы булачак. Агымдагы ел ахырына кадәр әле күптән түгел генә проблемалы торак йортларның өлешчеләре булган 4 йортта үй туйларын үткәргә җыеналар. Киләсе елның 1 кварталы ахырына кадәр тагын 7 күп фатирлы йортны торгызачаклар. Ниһаять, иң соңгы сакаллы төзелеш 2021 ел уртасына тәмамланырга тиеш.